Айгөл Әхмәтғалиева. Баланнарда бал тәме. Әни, қара, хәзер үк син яраткан җирән төскә кереп бара. Бераз гына көтик тә юарбыз. Киленемнең йомшак тавышы мине бүгенгемә кайтарды. Зур ваннага су тутырып, рәхәтләнеп ят иде дә соң. Булмас. Бөтенләй хәлем калмаган. Чәчләремне утырган килешкенә ничек кирәк алай юып алгач, Раиләнең култыгына сарылып, үз бүлмәмә чыктым. Сары чәчәкле озын халатымны табып бирсәң, дидем мин киленемә. Ул шкафны ачып, кара җирлеккә эре-эре сары кашкарыйлар төшкән халатымны эзләп бирде. Өстемдәге искене Раилә каршында салырга уялдым. Таралып төшәргә торган гәүдәмне ялангач күрергә үзем дә курка идем. Эй, әни, исәнлегеңә куан. Шишендереп, шушы бүлмәдә юындырдык та, шиләнә күрмәсен дип, тәннәреңне дә сыладык, диде туры сүзле киленем, минем кыен сынуымны шул мизгелдә аңлап. Сиңа да, безгә дә бер сынау булгандыр. Юктан уялып утырма. Әйдә җиңнәрен кигерешәм. Аннан тавык шулпасын җылытырмын. Иркәләнү бетте сиңа, кашыкны үзең тотып ашыйсың, дип, уенын чынын бергә кушып сөйләнә-сөйләнә, халатны кигерде. Әллә ятып торасыңмы? Ашарга әзерләгәнче диюем. Юк, ятмыйм. Аркама мендәр терәп, утырып кына торам. Мин төпсез уй шыңгылына төшүдән, кабат таш сынга әверелүдән курка идем. Шуңа күрә күзләремне йомып, гомеремнең иң матур мизгелләрен генә дизбе төймәседәй тезәргә теләдем. Нишләптер ул төймәләр минем күз алдымда чәчеләләр дә китәләр. Акларын гына, яп-яктыларын гына җыйым дисәм, уч төбемне көйдереп, утлысы, я булмаса кара күмергә охшаганы эләгә дә куя. Эй, утлы күмер учлап яшисе булмаса, бала үз әнкәсеннән калып, үги инәй белән үсәр идеме? Барысы да бер йөрәккә җыелып килә шуланың. Бер йөрәккә. Үз әнкәемне җирләгән көнне миңа 8 яшь тулган иде. Ул мескенкәем мин белә белгәннән бирле саулыкка туймый, усак яфрагыдай калтыранып йөрде. Барысы да мине тапкан көннән башланган икән. Ул чагында район больницасында нинди шартлар булсын инде. Тамак ярып, мин аваз салганмын. Әнием бик күп кан югалтып, аңын җуйган. Табибларны әйтер идем, шул чагында ни өчен әткәй белән киңәшләшеп тору кирәк булган. Вертолет чакыртып Казанга озатабыз дигәч, әткәй теш тырнагы белән каршы килгән. Бик көнче иде ул безнең. Бәлки шул да сәбәп булгандыр. Җаваплылыкны үз өстемә алам дигән кәгазьгә ни йөрәге белән кул куйгандыр, гомергә аңламадым. Әнкәй шуннан бик үзлегеп калган икән. Тәнендә чыкмаган җаны гына бар иде. Ул үлеп, 3 ай үтүгә, әткәй күрше авылдан Сәхия апаны хатынлыкка алып кайтты. Миңа 8, апага 10, Сәхиянең ияртеп килгән кызына 6 яшь. Өчебездә 3 төрле холык. Соңыннан шактый еллар үткәч, уртак кызлары Нәсия дә дөньяга килде. Линүзә апам кызу хәрәкәтле, кыркурак телле, аның эчендәгесе тышында. Мин киресенчә, барысында эчкә йотарга, авызымнан артык сүз чыгармаска тырышам. Ралиягә исә үгез үлсә ит, арба ватылса утын. Итәгенә ут капса да тиз генә борылып карый торган бала түгел. Сәхия үзе мимылдап торган таза гәүдәле, юан беләкле, таза ботлы, шыма битле, безнең үтә күренмәле чандыр гәүдәле әниебезнең капма каршысы. Эшкә дә, телгә дә оста. Безнең авылга 2нче тапкыр килен булып төшүе икән аның. Беренче ире түбән очта яшәүче Рафаил абый. Ралия тугач, бала миннән түгел дип икесен дә куып чыгарган булган. Буларны миңа сер уртаклашканда итеп, соңыннан күрше апа сөйләп ташлады. Менә берничә ел үткәч, минем әткәй шушы Сәхия апаны үги инә итеп алып кайтты. Ни дим, әйбәт яклары да булгандыр инде аның. Әллә безнең күзгә генә күренмәде микән? Әмма катылыгы белән үзәккә үтте мәгәр. Кеше алдында ай һәм кояш булса да, апам белән мин үзебез генә калганда җилеккә төшә иде. Безнең әткәй салырга яратты. Арбасына утырып, иртән фермасына китәр иде.
аннан диңгез тубыктан. Ул исереп эшкә бара алмый ятканда, апа белән икебезне җилтерәтеп Сәхия фермага озата. Кич буе шунда мал асты чистартабыз, тирес түгәбез. Телләшсәң, каршы килсәң, ашарга бирми тинтерәтә иде әнкәй. Аш пешергән булса, шуны базларга хәтле төшереп куяр иде. Шуңа күрә мәктәптә укуым да уку булмады минем. Өй эшең кая дип сорасалар, турысын әйтә торган идем. Җитешмәдем, әткәй урынына эшкә төштем ди идем. Үсә-үсә әнкәйнең буйрыкларын колак яныннан үткәрергә дә өйрәндем үзе. Апа да телләшеп-метелләшә башлады.